Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темалар турында. Чаллыда җиңүнең 40 еллыгы урамын капиталь төзекләндерүгә керештеләр. Бирдән инде эшләр башкарылачак, Гүзәл Шиһапова ачыклады. Мөселманнар өчен изге булган Рамазан ае башлана, уразаны ничек дөрес итеп тотарга? Чаллыда Казан язучылары педагогия күлиятендә татар язучылары белән очрашу узды. Әлеге кичәдә Мәргән Файрушина булып кайтты. Шәһәрдә капиталь төзекләндерү объектлары арасында иң масштаблысына керештеләр. Юлчылар җиңүнең 40 еллыгы урамында бордюр ташларын сүтә башлады. Әлеге юл куркынычсыз һәм сыйфатлы юллар федераль программасы кысаларында төзекләндерелә. Федераль һәм республика бюджетларыннан 840 миллион сум акча бүленгән. Төзекләндерүдән соң урам нинди булачак, Гүзәл Шиһапова белеп кайтты. Җиңүнең 40 еллыгы урамын төзекләндерүне Халыклар дуслыгы проспекты ягыннан башладылар. Капиталь ремонт 2 якта бер ел алып барылачак. Это в сторону строящегося проспекта будет работать звено, и одно звено пойдет в сторону Дружбы народов на фрезерование и уже работы по существующей дороге. Параллельно сетевые организации города выполняют свои планово-технические работы, ремонты сетей, которые проходят вдоль и поперек этого проспекта. Капиталь ремонт барышында транспорт кмашаулый, әмма юлларны япмаячаклар. Бары тик асфальт җәйгәндә генә участокларны өлешләп ябарга туры киләчәк. Азрак движение авыр бирелә. Чөнки иртән час пик, кич кенә час пик эшкә бара, эштән кайта. Шуңа күрә азрак авыррак. Шуңа күрә азрак көтәргә туры килә инде. Ул бары 2000-5000 минут бары көтәргә туры килә. Һәм техника бары зур, авыр ул, куркыта. Азрак кешеләр ашыгалар. Шуңа күрә азрак терпение сорыйбыз инде. Ремонт төгәлләнгәч, юлның киңлеге 19 метрдан 38 метрга кадәр җитәчәк. Юлны 65-63 комплекслар ягына таба азайтачаклар. Шәһәрдәшләр җиңүнең 40 еллыгы урамында оешмалар саны арта бара. Бирдә транспортта күп ирей башлады дип белгеле. Монда юлның шул яхшы тигез булуы шарт тагын и светофорлар нормаль эшләсә, пешеходный переход кешеләргә юлны аркылы чыгу өчен булса яхшы булар иде. Ремонт барышында 350 яктырткыч баганасы, 1000дән артык юл билгесе, светофорлар, тукталыш павильоннары урнаштырачаклар. Урам буйлап җәмәгать транспорты йөри башлаячак. Гүзәл Шиһапова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Россиядә ВИЧ һәм СПИДка каршы акция барам. Чаллыда әлеге чарага кушылдым. Атна дәвамында Сәүдә үзәкләрендә, уку йортларында экспресс-тест ярдәмендә тиз арада үзеңнең ВИЧ статусыңны белеп була. Педагогия университетында аудиторияда студентлар шактый алар ВИЧ статусларын белер өчен килгән. Это очень полезная акция. Мы хотим узнать состояние нашего здоровья. Ведь многие студенты ходят, они думают, что мы можем не заразиться, мы обязательно будем здоровы. Это не так. Экспресс-тест үтәр өчен 5 минут вакыт кирәк. Шул арада белгечләр яшьләр белән аралаша, кирәкле мәгълүмат кәгазьләре тарата. И представьте, если через комаров или кровососущих ВИЧ-инфекцией можно было заражаться. Бүген Чаллыда 2000-гә якын ВИЧ инфекция йоктыручы яши. Быел 45 яңа очрак теркәлгән. Статистика буенча Чаллы авырулар саны буенча республикада 6-нчы урында. Белгечләр инфекция ешрак җенси юл белән иярәди. Также существует на сегодня портрет ВИЧ-инфицированного. ВИЧ-инфицированного – это мужчина от 30 до 39 лет, преимущественно половой путь заражения и работающий, имеющий семью. 20 майга кадәр шәһәрдә профилактик чаралар уза. Белгечләр шәһәрдәшләргә аноним һәм бушлай тест үтәргә киңәш итә. Гүзәл Шиһапова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Иртәгә мөселманнар өчен изге булган Рамазан ае башлана. Ул 14 июньгә кадәр дәвам итәчәк. Ай буе мөселманнар ураза тота, Коръән укый, изге гамәлләр кыла. Ураза вакытында кояш чыгып батканчыга кадәр ризыктан һәм судан баш тарталар. Быел Рамазан эссе вакытка туры килә. Сәламәтлеккә зыян салмыйча изге айны ничек уздырырга безнең сюжетта. Ураза тоту мөселманнарга начар гамәлләрдән тыелып торырга булыша, ашау эчедән тыелып торып, ураза тотучылар үзләренең ихтыяр көчен сыный. Таң беленгәннән алып кояш батканчыга кадәр ашарга, эчәргә, җенси мөнәсәбәткә керергә,
Дарулар эчәргә тәмәке тартырга ярамый. Көн озынлыгы 18 сәгатькә кадәр сузыла. Синоптиклар исә эссе көннәр булачак дип фаразлый. Медицина белгечләре сәламәтлекләренә зарланучыларга ураза тотмаска киңәш итә. Я бы не рекомендовала держать пост пациентам, у которых обострение какого-либо заболевания, либо это язвенная болезнь, или расстройство желчного пузыря. Противопоказано держать пост больным сахарным диабетом, тяжелыми эндокринными заболеваниями. Ураза башында сәхәр ашау якынча икенче яртыда тәмамлана. Уразага кереп яңадан йоклар өчен организмга җиңелчә ризык керсә яхшырак, әмма ул туклыклы булырга тиеш. Сөт ризыклары, салатлар ашарга мөмкин. Кояш баткач исә ризыкны әкренләп кабул итә башларга. Суны 1 сәгать узгач эчсәң яхшырак. Рамазан аенда начар уйлардан, начар сүзләрдән, гайбәт сөйләүдән тыелып торырга кирәк. Барлык кардәшләребезне Рамазан ае җитү белән котлыйм. Бу ай Коръән ингән ай. Бу ай ураза тота торган ай. Бу ай мохтаҗларга ярдәм итә торган ай. Һәм бу ай сабырлык ае. Һәм бик күп гыйбадат кыла торган ай. Аллаһ Раббыбыз һәрберебезгә бу айны дөрес итеп, ул риза булырдай узырга насип әйләсен. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Бүген кич беренче тәрәвих намазы укылачак. Иртәгә Рамазан аеның 1нче көне башлана. Чаллыда сәхәр ашау 1 сәгать 25 минутта тәмам булырга тиеш, авыз ачу 19 сәгать 29 минутта башлана. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Педагогия күллияте студентлары Казаннан килгән яшь язучылар белән очрашты. Ленар Шаих, Рифат Сәләх, Фәнил Гыйләҗев студент елларын искә төшереп, тамашачыларны иҗат җимешләре белән таныштырды. Аллаһ исме белән башлыйм әле. Изге эшләр шулай башлана. Һәм күкләргә багып дуа кылам. Я Ходаем, үзең ташлама. Очрашу кичәсендә тамашачылар гына түгел, язучылар да үз шигырьләрен башкарды. Казан кунаклары тормыш юллары турында сөйләде, студент елларын җылы итеп искә төшерде. Татарстан китап нәшриятының балалар һәм яшүсмерләр бүлеге җитәкчесе, тәрҗемәче, шагыйрь Рифат Сәләх яшь барса да күңел студент яшендә кала икән ул дип белдерде. Иншалла халкы чынлап та үзе дә бик кунакчыл. Гомумән без инде иншалла бик ишкәбез һәм шул сәптән иншалла бит колледжда әлбәттә бик педагогик килиятедә бик кунакчыл дип әйтер идем. Без монда ел сайын бер мәртәбә китмичә калганыбыз юк. Ведь под моим крылом тот факт прославится навечно. А если был бы я профок, в деньгах бы я купался. Тогда, закончив 5-й курс, еще бы на 3 остался. Әлеге чарада татарлар гына түгел, рус студентлары да катнашты. Анна Ватикова Татарстан китап нәшриятының баш мөхәррире, язучы, журналист Ленар Шаихның «Декан буласым килә» юмористик шигырен укыды. Әдип исә республикада туган телгә карата булган вазгыятьне чишү усуллары турында фикерләре белән уртаклашты. Кызганыч, күп татар гаиләләрендә ана теленә урын бик аз бирелә. Нигездә инде русча сөйләшергә тырышалар. Бу инде әлбәттә күңелне бик әрендә торган күренеш. Беренче чиратта менә кешенең үзе, икенче чиратта гаилә, өченче чиратта балалар бакчасы, мәктәп һәм аннан соң инде күллиятләр, югары уку йортлары инде. Күңелле, хатирәләргә бай булган очрашуны педагогия күллиятендә эшләүче Сәйлән милли мәдәни клубы оештырган. Мәргән Файрушна, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бүгенге мнышлар барыгызны да гаилә көне белән кайнар котлыйбыз. Гаиләләрегезгә тынычлык, иминлек, ныклы сәламәтлек телибез. Балаларыгызның куанычын, игелеген күреп яшәргә сынсау булыгыз. По совету дедушки, по совету мамы, ем пломбир советский. Вкусный самый. Пломбир советский. Вкус детства от компании «Славица». Нужна медсправка на права? Звони в клинику современной медицины. Категория «Б» за 1 час от 700 рублей. Телефон 47 55 66.